Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Бүген халыкара мәктәп китапханәләре көне. Иншалла укучылар нинди китаплар укый икән? Римма Әхмәтова белеште. Мәләкәс аръягыннан Чулман, Мәскәү проспектларына барып була. Бүгеннән 9 маршрут яңа микрорайонга да йөри башлады. Югышлы авырулар хастаханәсендә ремонт эшләре дәвам итә. Ул кайчан төгәлләнер? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова ачыклады. Йогышлы авырулар хастаханәсендә капиталь төзекләндерү дәвам итә. Бу пациентлар өчен дә уңайсызлыклар тудыра. Безнең редакциягә мөрәҗәгать иткән шәһәрдәш сүзләренә караганда, үпкәсе якынсынган баланы эчәк инфекцияләре бүлегенә салганнар. Бу куркыныч дигән фикердә ханым. Ремонт вакытында пациентлар башка корпусларга күчерелде дип аңлатма бирде безгә хастаханәнең баш табибы. Аның сүзләренчә, палаталар ябык формада. Учреждениедәге кагыйдәләрне үтәгән очракта пациентлар өчен бернинди дә куркыныч юк. Ремонт барышы турында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Капиталь төзекләндерүдән соң йогышлы авырулар хастаханәсендә палаталар 2 кешелек булачак. Аларның һәрберсенә телевизор, микродулкынлы мич куелачак. Моңа кадәр йогышлы авырулар бүлеге булган беренче этажда реанимация һәм диагностика бүлекләре ачыла. Капиталь төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 1 миллиард сум акча бүленде. Ремонт әлегә беренче корпуста бара. Эшләрне хәтта шимбә-якшәмбәдә туктатмыйлар. Без интернет кабель сузабыз, телевидение, һәрбер палатада телевизор булачак, һәм сигнализацияга. Кабель бу әзерлек эшләре алып барыла. Баш табиб сүзләренә караганда, ремонттан соң йогышлы авырулар хастаханәсен танып та булмаячак. Әлегә исә вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә туры килә. Пациентлар төрле блокларга күчерелгән. Ришат Нугманов тагын бер кат учреждениедә кагыйдәләрне үтәүнең мөһимлеген искәртте. Все палаты – это полубоксы, либо боксированные палаты. И в первую очередь мы ведем разграничение уже непосредственно в палатах. И убедительная просьба всем пациентам, которые находятся в стенах инфекционной больницы, слушаться непосредственно персонал, который находится в данном отделении. Ремонтка кадәр хастаханә 283 кешене кабул итсә, төзекләндерүдән соң да сон үзгәрмәячәк. Капиталь ремонт программасы кысаларында өстәмә кроватларга да заказ биргәннәр. Бу эпидемия чорында тагын 57 кешене артыграк кабул итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгеннән 9 маршрутта үзгәрешләр. Хәзер микроавтобуслар Мәләкәс аръягы аша да үтә. Моңа кадәр автобуслар 12-нче комплекстан чыгып, Автозавод проспект аша Мәскәү проспектына, аннан Зәб бистәсенә юл тота иде. Хәзер исә җәмәгать транспорты Мәләкәс аръягында кычаклый. Әлеге яңалыкны биредә яшәүчеләр ничек кабул итте? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бүген 9 маршрут буенча хәрәкәт итүче барлык фортларда да Мәләкәс аръягына дигән язу беркетелде. Пассажирский перевозки оешмасы җитәкчесе аңлатуынча, бу карар шәһәрдәшләрнең мөрәҗәгатеннән соң кабул ителде. Микрорайон разрастается, школу открыли, то есть народу неудобно стало. Во-первых, много жалоб было не выехать на Московский, на Чулман. То есть 9-й маршрут сегодня данные проблемы снимает. Можно на ней выехать как на Московский, так и доехать до Чулмана. Мәләкәс аръягында яшәүчеләр өчен бу көтелмәгән яңалык булды. Күбесе Мәскәү һәм Чулман проспектларына берничә автобуска утырып барып җитәргә өйрәнгән. Ну, очень удобно. Вот сейчас 9-ку жду, как раз надо в больницу ехать. Мне кажется, это очень удобно. До Московского проспекта же еще не было. Это даже очень хорошо. Маршрут буенча 50-гә якын транспорт чарасы хәрәкәт итә. Аларның аермасы 3 минут. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. 32-нче мәктәп китапханәсе республика бәйгесенең финалына узды. Алдыңгы китапханәнең фондында 18 мең китап бар. Анда укучыларның 95% йөри. Балаларны ничек китапка тартырга, яшь бу нәрсә укый, китапханәләргә нинди китаплар җитми. Бүген халыкара мәктәп китапханәләре көнендә бу сорауларга җавапны Римма Әхмәтова эзләде. Мәктәп китапханәсенә иң күбе башлангыч һәм урта сыйныфлар йөриде. Разия Рауис кызы. Ул биредә 25 ел эшли. Балалар әкиятләр, кыска хикәяләр укырга ярата. Фантастик әсәрләр сорыйлар икән. Яңа гына Гарри Поттер турындагы китапларын тулы җыелмасы кайткан. Таһир белән Самат шуны алырга кергәннәр. Мин әле менә беренче генә тапкыр алдым. Ә син? Беренче. Кечкенәләр китапханәгә бик еш керә, кайберләре тәнәфес саен йөгереп килә ди. Разия ханым, бик еш кыналарны укытучылар үзләре җыеп алып килә. Бу баланы китапка тартуның бер ысулы дип исәпли педагоглар. Балаларга күбрәк игә эш бирәбез. Игә эшләр булгач, алар библиотекадан эзләргә тырышалар аны. Татарча, русча китапларны менә. Аннары инде яңа китаплар бик күп килә мәктәп библиотекаларына хәзер.
Eski kitaplarını alар. Indi yılların qarı, bigrak kızak itip, elek şuşunda kitap bulgan dip qarıylar. Olar sargayıp bitken bulsa da. Her bir kitapxanaga yıl sayın 400'lep яңа kitap koyta. Bu derslikler, metodik kullanmalar, matur edebiyat. Alar Respublika Мәгариф Министрлыгы акчасына алына. Мәктәпләр үзләре дә сатып алалар. Kitap җитәрлек. Ә менә укучыларны китапка укырга тарту кыенрак ди китапханәчеләр. Моның өчен төрле ысуллар эзлиләр. Өлкән сыйныфларга әдәби әсәр буенча төшерелгән фильмнар карау һәм алар турында фикер алышу ошый. Яраткан автор Тукай, без күп аның произведения укыйбыз. Өлкән сыйныф укучылары китапханәләрдә яшь заманча авторларның китаплары җитми дип исәплиләр. Бүген көндә Чаллыда 75 мәктәп китапханәсе эшли, аларда 2 миллионга якын китап бар. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәр тарихы музейында экскурсовод программасына нәтиҗә ясадылар. Ул 1 ел дәвамында гамәлгә ашырылды. Экспериментта 2нче гимназия укучылары катнашты. Алар экскурсовод һөнәри серләрне төшенделәр. Хәзер әлеге проектка башка мәктәпләрне дә җәлеп итү турында сүз бара. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова. Экскурсовод ролендә 2нче гимназия укучылары, тыңлаучылар, мәгариф идарәсе белгечләре, татар мәктәпләре директорлары. Экскурсовод программасында 7-8 сыйныф укучылары катнашты. Беренчедән, бу башлангыч балаларда шәһәр тарихына кызыксыну уятуны күздә тотса, икенчедән укучылар экскурсовод һөнәри серләренә төшенде. Софтатар телендә сөйли алу осталыгын чарлады. Бер карасаң, ул җиңел эш тә сымак, ләкин үзең инде эшләп карагачтан бик җиңел түгел бугай ул. Кеше каршында әзрәк каушап та китәсең, сүзләрен дә кайчакта онытасың. Ләкин күбрәк сөйләгән сайын, күбрәк эшләгән сайын синең бу әйберләрең бетә. Экскурсовод ул минемчә бик күп белергә тиеш, чөнки ул өстәмә материалларын да сөйләргә тиеш. Менә бөтен даталарны өйрәндек. Аннары мин вообще шәһәремне бик начар белгәнмен дип шундый фикергә килдем. Экскурсовод проекты узган ел старт алды. Аны Мулла Нур Вахитов исемендәге 2нче гимназия шәһәр тарихы музее белән берлектә оештырды. Хәзер бу проектка башка татар мәктәпләрендә җәлеп итү максат ителә. Безнең узган елгы укучыларыбыз инде белемнәрен тагын да тирәнәйтәләр һәм үзләренең яшь дусларына ярдәм дә итәләр. Алар балалар өчен татарча экскурсияләр үткәрәчәкләр һәм киләчәктә инде әгәр дә теләкләр була икән, бүтән мәктәп укучыларын без катнаштырып җибәрә алабыз һәм инде киләчәктә татар телендә һәм инглиз телендә экскурсияләр үткәрү планыбызда бар. Инде көзге каникул көннәрендә экскурсовод программасында катнашкан балалар үзләренең яшьтәшләре өчен софтатарча экскурсиялар үткәрер дип планлаштырыла. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыга Кобат умартачы Пигановлар килде. Алар балны Россиянең кыяшлы районнарыннан Адыгея, Краснодар, Башкортстан, Ростов якларыннан алып килгән. Гадәттәгечә татлы продукт белән КамАЗ мәдәният сараенда сәүдә итәләр. Ярминкә атназагына кадәр дәвам итәчәк. Умартачылар сатып алучыларга бары тик сыйфатлы һәм яңа аертылган бал тәкъдим итә. Бу юлы Чаллыга балның 20дән артык түрен алып килгәннәр. Пигановлар умартасы күчмә, шуңа күрә балның төрләре дә күп сирәк очрый торганнары бар. Элиталы сортлы кыргый умарталардан җыелган чылык балы да бар. Соңгысының составында умарта продуктларының күбесе табигый шартларда җитештерелгән бал югары сортлы булып санала. Мед привезли мы каштаны и грецкого ореха. Это южные меда, которые обладают слегка горьковатым вкусом. В их состав входят пектины, дубильные вещества и иод. Пигановлар безнең шәһәрдә ай сайын була, сатып алучылар өчен бай ассортимент тәкъдим ителә. Балны урында татып карау мөмкинлеге дә бар. В основном беру для ребенка. Мед очень вкусно, понравился. Какой, пока не определился, какой выбрать. Шәһәрдәшләр балны кулай бәядән сатып алырга мөмкин. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 28 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишеткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Шатнагыз күңелле үтсен дигән теләктә калып, мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей. Зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б. Пора утепляться. Шубы, дубленки, головные уборы. Отличное качество и разумные цены. Мир меха в выставочном центре Экспокама. С 23 по 28 октября.